Так приятно, сегодня мамин день, прическу даже бесплатно делают. Людмила Степанова 4 бала анасы. Бәйрәмгә дип килгән җиреннән туры güzellik салонына эләгә һәм аптырап кала. Бүген прическаны да аңа үз кызы ясый. Чәчне матурлатыйм, тырнакларны ясатам, кашларны тигезләтәм дисеңме? Бүген барысы да газиз әниләр өчен иде. Һәм бу елгы бәйрәмнең үзенчәлекле бер яңалыгы булды. Сегодня такой милый праздник. Бүген бик матур бәйрәм, әниләр бәйрәме. Иртән иртүк без әниләрне матурайтып концерт карарга озатабыз. Без аларның кашларын йылкыдык, буядык, битләрен сафландырдык, махсус крем сөрттек һәм алар канәгать калды. Сделали коррекцию бровей. Настроение сразу. Кайф күтәрелеп китте. Әйтеп бирә алмаслык тәэсирләр алабыз. Үземне гүзәл дип хис итеп, рәхәтләнеп концерт карыячакмын. Чувствую себя красивой. Менә шулай бүген әниләр матурланып, киязләнеп бәйрәм чарасын карарга ашыкты. Мәдәният сарае фойесында оештырылган күргәзмәләр, җырлар бүген барысы да алар өчен иде. Мама — это дорогое, самое дорогое слово. Әни ул һәркем өчендә иң кадерле кеше. Ул безне дөньяга китергән, үстергән, кеше иткән. Бүген республикада һәм райондагы үзгәрешләрдә сезнең ролигыз бәяләп бетергесез. Барысы өчен дә зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм котлауларының иң беренчесе 50-60 ел бергә матур, күпләргә үрнәк булырлык гомер кичергән гаилә парларына адресланды. Алар үрнәк гаиләдә корган, балалар да үстергән, намуслы хезмәттә куйган. Бик матур яшәдек. Тормышта төрлесе булгандыр дигән, булмышы булмандыр да, булай Аллага шөкер, 50 ел бергә. Бик матур кичердек, Аллага шөкер. Воспитать ребенка Эшләдек. тяжелый труд, но он почетный. 40 ел. Төрлесе булгандыр инде, Аллага шөкер. Бердәнде нисез һәрберчесенә шундый шатлык тигез гомер бирсә кадәр. Шул арада сәхнәгә районның бер төркем хөрмәтле хатын-кызлары, кадерле әниләр күтәрелде. Быелгы әниләр бәйрәме алар күңелендә матур тәэсирләр калдырудан тыш, Татарстан Республикасы президенты белән очрашуга бару белән дә истә калачак. Впечатление было неописуемо. Я, конечно, была Бик күп тәэсирләр алып кайттык. Бик ошады. Рәхмәт барысына да. А это мне понравилось. День матери. Тәрбиягә бала алып үстерүче Оксана Ванчурина үз сабыйлары белән бергә әти-әни назыннан мәхрүм булган нәниләрне дә кочагына алып яратучы райондагы 57 мәрхәмәтле әнинең берсе. Бүген аларның һәрберсе кадер-хөрмәткә һәм мактау сүзләренә бик лаек. Тамаша залын тутырып кулларына чәчәк бәйләме тотып утыручы әниләрне күргәч, күзләргә яшь тула. Исән сау булыгыз, кадерлеләребез дип әйтәсе килә. Әниләр көне елга бер генә була торган вакыйга, ә менә аларның һәр көнен бәйрәм төсле итү без балаларыннан тора.